Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Teala'nın rahmeti, bereketi olsun harbaçalarımızga. Allah Teala özge selamlarını yetkizsin. Hamda inde Allah Subhanahu ve Teala'ga barcha maqtovlarimiz, hamd senelerimiz, barcha qilgan duolarimiz erishsin. Onun sevgili Peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruh şeriflerine bizning salavat şerifelerimiz, duolarimiz şulay erishirga nasip olsun. Muhterem kardeşler, Allah Teala bizge iki dünya baxtı hem derecesi versin, günahlarımızdan keçirip gıybetlerimizden kabul kılsın. Allah Teala öz işlerimizge, Müslüman kardeşlerimizge, yüreklerimizne muhabbet, elfet bilen tutursun. Hem de indi tuğanlık çöplerini saklap, Allah Teala'nın kuşkanların, tebdiğinlerinden tıyılıp işlerine nasip etsin. Muhterem kardeşler, bugün inşallah size kütesi sözü biz bular. Aşağı turunda. Biz indi Күп сөйләшәбез, матур темалар алабыз, фәлән фәсмәттән фәлсәфәгә дә кереп китәбез, тәүбәләр дә кылабыз. Ләкин күбебез безнең ашый да белми әле. Шуңа күрә инде ашау турында шулай бит әзрәк искә төшереп китик. Ашауның тәртипләрен, уң кул, сул кул, тегесе монсы һәм башка шундый әйберләрне мөхтәрәм карашлар искә төшереп китәргә кирәк. Чөнки кай вакытта лагай беткән кешеләрнең сул кул белән ашау утырганын күрергә мөмкин. Алар инде намаз укыйлар, 10 ел, 15 ел намаз укыйлар, үзләре сол кул белән ашап утыралар. Ягъни бу инде элементар әйберләрне дә белмәгәчтән шулай бит инде зур әйберләр турында сөйләшеп йөрүнең файдасы да калмый. Шуңа күрә иншаллаһ менә шушы әзрәк кенә ризыкның әдәпләре турында сөйләшеп китербез. Ризык, ул мөхтәрәм кардәшләр, без аны кабул итмәскә тиешбез химик состав дип кенә. Чөнки хәзерге җәмгыять ризыкны кабул итә химик состав буларак кына. Аксымнар, углеводлар, шулай бит, һәм дә инде майлар, менә бу витаминнар, тегесе монсы химик состав белән карап кешегә шундый ризыкны әзерлиләр, ашаталар дип әйтик. Ләкин ризык ул химик состав кына түгел. Мәсәлән, әгәр дә ризык менә монда ята икән шулай бит. Ләкин бу ризыкны сиңа кулы белән алып бирә икән әтиең, әниең, хатының, ирең, балаң шулай бит, яки син балаңа. Бу инде бөтенләй икенче ризыкның бәрәкәте арта. Бөтенләй икенче төрле була. Химик составы үзгәрми аның. Ләкин ризык бөтенләй икенче төрле, шулай бит безгә күренми торган ниндидер файдага ия була башлый. Шуңа күрә дә динебез ризыкка химик состав буларак кына карамый. Ризыкның әһәмияте бик зур. Кеше нәрсә ашаса, шуннан тора дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Димәк, кеше әгәр дә инде ашый икән хәрам ризык, димәк ул хәрамнән торачак. Монда химик состав турында гына сүз бармы? Чөнки бөтен ризыкның химик составы бер төрле. Бөтен атомнар шулай бит, бөтен ризыкта бер төрле. Бөтенесе дә бер үк атомнардан тора. Әмма инде шушы ризыкларыбыз хәләлгә яки харамга әйләнә Аллаһы Тәгаләнең әмере белән. Шуңа күрә дә менә бу хикмәтне шулай бит без аңлап яшәргә тиеш. Шуңа күрә ризык иң беренче чиратта ашаган ичкәндә ул булырга тиеш әлбәттә хәләл. Хәләл ризык. Иң беренче аның хәләллеген карарга кирәк. Бәясен түгел, тәмен түгел, шулай бит. Иң беренче хәләллеген. Хәләллек үзеннән үзе генә түгел. Әле ул сиңа хәләл юл белән килеп эләгергә тиеш. Кай вакытта менә әйтәләр. Менә балалар кире тыңламый тәүфиксыз. Без инде киңәш бирәбез, хәләл ризык ашатасызмы? Гел хәләл генә бирәбез ди. Ләкин бу хәләл ризык аларга хәрам юл белән килеп эләгергә мөмкин. Бу очракта ул хәрам булмый. Хәләл булмый дөресрәге. Менә без бит әле генә әйтәбез, менә әле генә Василия белән сөйләшеп утырдык шулай бит инде. Эшләү турында шулай бит. Әгәр дә синең тормышыңда хәрам юл белән эшлисең икән, моңа нәрсә керә? Откат, взятка, ришвәт шулай бит. Бүген бөтен җирдә нәрсә шул нәрсә ул? Бөтен җирдә шулай. Больницага врач алып кайта кесәсенә тыгып монда шулай бит анда. Моннан тыгалар, тегеннән тыгалар. Шул хәрам шулай бит. Ул аны бүләк дип ала. Миңа бит бүләк бирәләр ди. Яки чиновник әйтә, миңа бүләк бирәләр ди. Бу яктан Гомар ибн Хаттаб радиллаһу анһу шулай бит бер бүләк алган чиновникка нәрсә ди? Әгәр син чиновник булмасаң, сиңа ул бүләкне бирәләр идеме ди? Юк ди, димәк ул ришвәт ди, димәк ул взятка ди, бүләк түгел ул ди. Үз-үзеңне алдарга кирәкми шулай бит. Менә бу бит ризыкка син нәрсә аласың? Син аласың, шулай бит бу малга балаңа ризык, балаңа кием, балаңа Porsche шулай бит. Анан Porsche да бәрелеп үсә, нәрсә булды икән инде дисең шулай бит. Шуңа күрә әлбәттә бу хәрам мал булып синең балаларыңа керә. Хәләл булса да үзе ул баштан ук.
хәләл сосиска алсаң да син шушы акчага, ул инде бәрәкәтсез хәрәмгә әйләнә. Шуңа күрә дә ризык хәләл генә түгел, үзе шулай бит. Инде тагын хәләл юл белән дә синең гаиләңгә килергә тиеш. Синең балаңа килергә тиеш. Монда кием дә шулай ук башка ризыклар да. Шуңа күрә без шуны карарга кирәк. Хәтта менә Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я аyyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum baynakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Иман китерүчеләр дә Аллаһ Тәгалә әйтә: бер-берегезнең малын батыллык белән, ягъни зыян белән ашамагыз ди. Зыян белән үзләштермәгез бер-берегезнең малын ди. Булсын ди ул урта бер ризалыкка килгән сәүдә булсын ди. Сәүдә булсын. Һәм бер-берегезне үтермәгез ди. Башта Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Хәләл мал ашагыз ди, аннан соң бер-берегезне үтермәгез ди. Кеше үтерү бит инде зур гынах. Ләкин аны Аллаһ Тәгалә монда икенче урынга куйган. Беренче урынга куйган Аллаһ Тәгалә хәләл малны, хәләл ризыкны. Аннан соң гына бер-берегезне үтермәгез ди. Чөнки бу бик мөһим. Бу бик мөһим нәрсә? Гел кеше үтерелми, әмма хәрәм мал бик күп ашала. Шулай ук хәрәм мал ашаган кеше аннан соң кеше үтерүгә бара. Монда Аллаһ Тәгаләнең бәйләнешен дә күрсәтә. Хәрәм мал ашап үскән шулай бит кешеләр, монда галимнәр шуны раслаганнар. Әйтик, кеше ашый торган кабиләләрне тикшергәннәр. Нишләп кеше ашыйлар алар? Алар баксаң, йырткыч хайваннар ашый торган булганнар, хищник. Леопардлар анда, башка шундый хайваннарны ашый торган булганнар, джунглида инде. Аларның канында, аларның шушы итендә кешене шулай ук йырткыч итә торган компонентлар бар икән. Ягъни йырткыч хайванның итен ашасаң, син үзең йырткычка әйләнә башлыйсың, үзең кебекләрне ашый торган. Кеше итеннән аннан соң син ашыйсың, җирәнмисең. Ул хәзер сез юк дисезме? Менә бер тапшыруда шулай бит күрсәттеләр. Күптән түгел чит илдә шулай бит бер-берсенең итен ашап утыралар иде. Күрдегез, тапшыру күрдегезме сез? Ну, кисеп алганнар инде бер-берсенең итен, каян операция юлы белән инде шуны кыздырып, шуны ашап утыралар. Турдан туры тапшыруда шулай бит. Бу чит илдә ул. Шуны Европадамы, кайсыр илдә аңлаттым, Франциядә микән каядыр. Менә шулай итеп, ул хәзер дә бар андый нәрсәләр. Әгәр дә рөхсәт итсәң, ашарлар иде. Закон булмаса, алар беренче тыйып тормас иде, ашарлар иде, әгәр закон булмаса. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, инде Аллаһ Тәгалә шулай итеп, аны беренче урынга куйган. Икенчесе, ашар алдыннан һәм ашаганнан соң кулны юарга кирәк. Аны табыз кайчагында. Чиста инде дибез дә шулай бит. Иртә белән генә җудым әле мин дибез. Яки кич белән генә җудык әлбез дибез дә утырабыз да ашыйбыз шулай бит инде. Ләкин кулны юарга кирәк, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бу бәрәкәт арттырады. Һәм кулны юарга кирәк, ашаганчы да, ашаганнан соң да. Ашаганнан соң бер караганда юасы юк кебек. Ләкин элек ул бик актуаль булган ашаганнан соң кулны юу. Чөнки кул белән ашаганнар. Анда юмыйча хәлең юк синең шулай бит. Хәзер инде кашык белән ашагач бер караганда чиста кебек. Ләкин сөннәтне үтәр өчен анда да юарга кирәк, чиста булса да. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, төнлә ди, әгәр дә йоклаган вакытта сезнең кулыгызда ризык калса ди, ризык калса, берәр авыру ләксә зарланмагыз ди. Шуңа күрә төнлә йоклар алдыннан да кулларны юып, тешләрне юып йокларга ятырга кирәк. Бу да сөннәт. Бакай вакытта менә бит карыйбыз да кайбер шулай ук киноларда кич белән тешләрен юып, кулларын юып нитеп йокларга яталар. Алар сөннәтне үтиләр бер караганда. Бездә ул бик популяр түгел андый нәрсә. Шулай бит бездә инде ашыйсың да кырсагыңны күпертеп телевизор каршына утырып йоклап китәсең пульт белән. Гырылды. Шуңа күрә инде бу тәртипләрне мөхтәрәм кардәшләр, шуңа күрә сөннәтне истән чыгармаска кирәк. Ашаган вакытта ният кирәк, кич алам дип ашарга. Кич алам яхшы эшләргә, гыйбадәт кылырга. Бу вакытта синең гади генә ашавың да гыйбадәткә әйләнә. Болай гына ашыйм дип кенә түгел, кич чыям, кич туплыйм, иртәнгә намазга торырга, изге эшләр эшләргә, яхшы эшләр эшләргә дип менә шушында ният белән ашарга кирәк. Һәм инде әлбәттә ашыйсың килмәсә, ашама. Болай гына теге, шулай бит, за компанию дип кенә инде кирәкми ашама. Бигрәк тә әгәр дә кешеләр икәр ашап утырганда сине чакырсалар, синең ашсың килми шулай бит. За компанию килеп утырма. Аларга күбрәк лексин.
Когда компания, гомумән мөхтәрәм кардәшләр, ул теге бездә ислам динендә шундый тәртип дип әйтик, принцип ул да булса ашыйсың килгәндә генә ашау. Ашыйсың килмәсә ашамаска, чөнки ул зыянлы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә үзе әйтә, аның ядан табиблар килгәч ул әйтә, безгә табиблар кирәкми, без авырмыйбыз ди. Теге табиблар шаккаталар, нишләп сез авырмыйсыз дигәч мөселманнарны инде, чөнки без ди ашыйсы килсә генә ашыйбыз, һәм ашаганда да туйганча ашамыйбыз. Шуңа күрә без авырмыйбыз ди. Күп кенә авырулар, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы дәрес ашамаудан, күп ашаудан. Һәм шуңа күрә инде ашаган вакытта да ашыйсың килеп ашаганда инде туйганча ашарга киңәш ителми. Туйганча ашау ул мәкрух булып санала. Туйганнан соң ашау хәрам. Тагын хәрам ризык керә. Уйлап карагыз, хәләл ризыкны күп итеп ашасаң, ул хәрәмгә әйләнә. Туйганнан соң да ашап утырасың икән, теге яралаштагы шикелле, бай тавызына тыга бит бай. Кире чыга, соң тагын тыга, тагын кире чыга. Шулай иттереп утырасың икән, инде ашарга кирәк дип шулай бит күбрәк керсен дип. Ул инде мөхтәрәм кардәшләр зыянлы гына. Без машина түгел, безнең кырсак бак кебек түгел, күбрәк салган саен ерак бармыйбыз без. Менә син саласың анда ярты ашказанны, тутырасың тулы ашказанны. Энергия шулай ук булачак. Күбрәк салган саен энергия артмый. Алай гына түгел, күбрәк салган саен энергия кими. Нишләп сулый алмыйсың? Диафрагма кысыла. Ашказан тулгачтан диафрагманы кыса да сулый алмыйсың. Шуңа күрә кырсак тутырып эшләгән кеше эшли алмый. Авыраңа, силкенергә дә авыр шулай бит. Шуңа күрә дә аның файдасы юк күп ашауның. Ул энергия бирми, ул теге машина багы кебек түгел, күбрәк утырган саен ярагарак бара дигән сүз түгел. Инде мөхтәрәм кардәшләр, дүртенчесе ашаган вакытта булган ризыкка канәгать буларга кирәк. Ризыкны сүгеп утырырга кирәкми. Теге бар бит әле нәрсәдә. Шерлок Холмста шулай бит. Опять овсянка дип шулай бит инде теге. Бәремор, у нас что, ничего другого нет, дип утыра бит әле теге. Овсянка усыра ашыйсың инде иртә белән. Хатының эше салып бирә шулай бит. Шуны әлхәмдүлилләh дип шөкер итеп ашарга кирәк. Бу очракта булган ризыкка шөкер кылырга кирәк. Ашамаса ашама. Ләкин сүкмә, ачуланма, ризыкны ачуланырга ярамый. Бу тегеләй булган, бу булай булган дип шулай бит. Ашамаса ашама. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай әйткән. Ул кагылмаган, ачуланмаган, ашамаса кагылмаган, ләкин ачуланмаган. Бу тегенди, бу фәлән фәсмәтән ди. Шуңа күрә инде риза булып ашарга, һәм инде ашамаса инде гомумән ашама, ләкин ачуланма. Бишенчесе, ашаган вакытта җәмәгать белән ашарга тырышырга кирәк. Беренчедән, гаилә белән ашарга тырышырга кирәк, тәкәбберлек булмасын өчен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай ди. Тәкәбберлек булмасын өчен дисәгез ди, гаилә белән ашагыз ди. Балалар белән, хатының белән утырып ашар шулай бит, бергә утырып ашагыз ди. Икенчедән, җәмәгать белән ашарга кирәк, тамак туйсын өчен. Чөнки бер сахаба сорый Пәйгамбәрбездән саллаллаһу алейһи ва сәлләм, менә мин ашыйм, тамак туймый ди. Син үзең генә ашыйсыңдыр ди. Әйе ди, җәмәгать белән аша ди. Кешеләр белән ашаганда тамак туя ди. Күрәсезме, монда калория да эш түгел. Менә бүгенге көндә американецларны карагыз әле шулай бит. Инде кешеләр шулай бит. Зур кешеләр. Бу нәрсәдән килә? Аларның тамаклары туймый. Аларның гел ашыйсы килә. Шуңа күрә алар машинадан чыкмыйлар да, шуңа күрә. Принцип шулай киләнгән. Туктыйсың машина белән тәрәзәдән генә аласың да ашыйсың. Аларга машиналарны да махсус ясыйлар, американецларга зуррак урындык белән. Чөнки сыймыйлар алар гади урындыкка. Аларда шундый нәрсә, шулай аларны зуррак урындык белән ясыйлар. Бу рәсми мәгълүматлар, автокомпаниялар, чөнки алар шуның кадәр зур хәзер карап торсаң шулай бит. Хәзер алар җырлар теге мондай утырып коляскаларда авырганга күрә түгел, гәүдәләрен җырта алмыйлар. Кибеткә баралар шуның белән утырып, кибет эчендә җырлар, чөнки гәүдәләрен җырта алмыйлар. Нишләп тамак туймый? Алар җәмәгать белән ашамыйлар. Алар гел машинада ашыйлар, үзләре генә юлда ашыйлар, барган килеш ашыйлар. Бездә мөселманнарда шулай бит. Инде һич шексез ансы булыр әле аның шулай бит инде утырып ашарга кирәк. Җырып ашарга ярамый. Базарда ашарга ярамый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм кисәтә, кыямәт көне алдыннан кешеләр базарда ашарлар ди. Базарда ашарлар нәрсә ул? Торговый центр. Торговый центрга барып ашарлар кешеләр. Ашап йөриләр, шулай йөргән килеш ашыйлар. Бу инде шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә җәмәгать белән ашагыз ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ризыкны ашаган вакытта ашарга кирәк бисмилла белән башларга. Әлбәттә. Бисмилласыз кеше, мөселман кешесе ашамый. Бисмилла белән ашасаң, инде тамагың да туя, ризыкның бәрәкәте арта. Уң кул белән ашарга кирәк. Сол кул белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шайтан гына ашый ди.
Шуңа күрә балаларны өйрәтергә кирәк, уң кул белән ашарга. Теге 1 яшьлек баланы түгел инде шулай бит әле генә. Ләкин инде аңлый башлаган баланы уң кул белән ашарга өйрәтергә кирәк. Үзеңдә өйрәнгәнсең икән гомер буе сул кул белән ашап, өйрән уң кулга, күчер уң кулга, әкрен-әкрен генә өйрәнеп була. Ул бары тик синең теләктән генә тора торган әйберләр. Кайбер кеше сул кулына ипи тота, уң кулына кашык тота, шулай иттереп өйрәтәләр. Юк, андый нәрсә юк. Кашык кына алып каптың, куйдың кашыгыңны, шуннан соң ипине алып кабасың шулай. Ул кашыгыңны беркем урламый синең, сен аны куеп торсаң. Аннан соң ипине алып кабасың шулай бит. Эчәсең килсә тагын уң кулың белән алып эчәсең. Авыз бер генә, шуңа күрә бер генә кул эшләсен анда. 2 кул белән тутыра башласаң, анда инде шулай ук файдасы юк аның. Шуңа күрә бер кул белән сул кул, уң кул белән мөхтәрәм кардәшләр, инде ислам динендә ашау бар. Чөнки бу бик җитди әйбер. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям бер кешегә әйтә, уң кулың белән аша ди. Бу әйтә, мин ашый алмыйм ди. Кире була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шулай булсын ди, кулың кырысын ди. Кулы кырый бу кешенең. Инсульт суга. Кулы кырый. Ашый алмый аннан соң. Шуңа күрә дә киреләнергә кирәкми бу өлкәдә. Әйткәннәр икән сезгә кемдер аша уң кул белән дип, баш иеп, рәхмәт ярый әйттең әле дип, бәхәсләшмичә ашарга кирәк. Монда инде ашый алмыйм мин алай өйрәнмәдем дип утырырга кирәкми. Ашаган вакытта әйбәтләп чәйнәргә кирәк. Чәйнәргә әйбәтләп бу медицина элек шулай дип әйтәләр. Авызында ничә теш булса, шуның кадәр чәйнә дип әйтәләр иде шулай. Ләкин бу сөннәт ислам диненнән килә, чәйнәп әйбәтләп ашарга. Чөнки чәйнәп ашау ул организмга файдалы, ашказанга җиңелрәк, күбрәк чәйнәгән саен җиңелрәк эшкәртелә. Авызыңдагыны чәйнәп бетермичә, йотмыйча башка ризыкка үрелмә. Кай вакытта авызда бетмәгән, син инде алып куясың байтырыйма теге. Тотып утырасың, әзер булып. Алай иттереп шуңа күрә инде башта чәйнәп бетер, җет шулай бит, аннан соң гына үрел. Шундай тәртип бар. Әйткәнебезчә, ризыкны сүгергә инде ярамый, ошамаса ашама. Ашаган вакытта ашарга кирәк. Әлбәттә утырып, без әйткәнебезчә шулай бит, басып түгел, ятып түгел, утырып ашарга кирәк. Ятып та, басып та ул зыянлы, утырып ашау иң хәерлесе. Һәм дә инде ашаганда алдыңдагы әйберне алырга кирәк. Әгәр табак бер булса. Ләкин әгәр дә инде төрле тәлинкәләрдә төрле ризык булса, ул вакытта үрелүгә яки кемне сорап алырга ярый. Әмма инде табак бер икән, үз алдыңнан гына аша. Теге кешенең алдына үрелмә. Тупалап ашаганда теге күреп, мин карап торам, минем алда ит күбрәк бит инде. Тегеннән үреләләр дә минем итне алалар. Аннан соң мин пока чәйнәп утырганча, теге күбрәк әйтеп сөннәт буенча уже итте калмый анда теге аны. Анда кайбер иптәшләр бар, чәйнәп тә тормыйлар. Мин карап торам, була күз кырые белән. Хап-хап ике генә кабада җатада, әйтә. Вот. Шуңа күрә алай итергә ярамый шулай бит, үз алдыңнан гына ашарга кирәк. Ризыкка эрергә ярамый. Ягъни кайнар икән суынганын көтеп тор. Шулай бит, ризыкка эрергә ярамый шулай. Ризык өстендә суларга яки су өстендә суларга шулай ярамый. Сулыйсың килсә, башыңны, ризыкны авызыңнан читкәрәк алып суларга эрергә кирәк. Шулай ук инде җиләк-җимеш ашаганда, җиләк-җимешнең, мәсәлән, хөрмәнең ырлыкларын, ичендәге тешләрен сөннәт буенча тәлинкәгә кире салырга ярамый, ашаган җиргә. Кулга да җыеп барырга ярамый. Гадәттә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям ашаганда кулның бу ягына чыгара торган булган тешләрне. Бу ягы белән алмаган, бу ягына бармак арасы белән алган да, аннан соң читкә алып ташлаган. Ну, идеалай булмыйлар безне. Ләкин анда җир ярый аларда. Ашыйсың да, анда чәйне дә шулай гына саласың да, теге улай гына итеп җибәрәсең. Анда идән юк шулай бит. Ләкин бездә инде алай ук булмый. Шуңа күрә тешләрне айырым җыеп барырга кирәк. Яныңда шулай бит, ләкин ашаган теге тәлинкәгә салып бармаска. Бу инде һәм тешне алган вакытта булай иттереп түгел шулай бит, кулның арты белән алырга. Нинди генә тешле җимеш булса да шулай итәргә. Бу шулай ук сөннәт. Шулай ук су эчү турында. Ашаган вакытта суны күп эчәргә ярамый. Ягъни суны күп итеп эчеп ашарга ярамый. Аны галимнәр дә нәрсә ди? Чөнки су күп эчеп ашасаң, ашказан нәрсә төшкәнен аңламый. Безнең баксаң, ашказанга төшкән ризык, анда химик анализ ясала ашказанда. Һәм шушы ризыкка карап, бүленеп чыга кислота. Билгеле бер состав белән. Гел бер төрле түгел ул. Билгеле бер состав белән бүленеп чыга. Су төшә икән шунда, ул бутала. Нинди кислота чыгарга икәнен белми. Бу медицина ягыннан. Сөннәт ягыннан менә бу каралган. Шуңа күрә ашаган вакытта күп итеп су эчәргә ярамый. Аңача су эчеп куйырга мөмкин. Я булмаса, су эчеп куйырга мөмкин, эчәсең килгәндә, ашаганда, я тыгылганда бер нәрсә шулай. Ул вакытта рөхсәт.
Ләкин инде күп итеп эчеп ашарга киңәш ителми. Макрух булып санала. Ашаган вакытта шушы ризыкны калдырырга ярамый. Тешләгән әйбереңне ашап бетерергә кирәк. Әгәр дә инде син беләсең, күреп торасың, бетермәячәк, шулай бетермәячәгеңне башлама син аны, шулай бит инде. Инде башлаган әйбереңне бетерергә кирәк. Калдырып китмәк. Шулай ук кешегә ямсыз итеп, кеше алмаслык итеп калдырып китмә ризыкларны. Насында шулай бит кеше алдында тәртипле булып утырырга кирәк. Һәм суларны да шулай ук инде эчкән вакытта уң кул белән эчәргә, утырып эчәргә әлбәттә инде, һәм суга шулай ук суларга ярамый. Мәсәлән, эчкән вакытта кайбер кеше суга сулый. Бушнап эчә, шулай бит инде. Сыер кебек. Сыер эчкәнне күргәнегез бармы? Да, ул шулай эчә сыер. Башын чыгарып тормый ул шулай. Монда да кеше мыштап шулай иттереп суга, юк алай ярамый. Эчәсең, йоттың, сулыйсың килә икән, алып тор стаканны, сула, һава ал, тагын җыт. Менә бу иң хәерлесе шулай эшләү. Бу файда, суның файдасы була беренчедән. Икенчедән, инде сиңа шушы сөннәт тә үтәлә бу яктан. Һәм инде әлбәттә кай вакытта җәмәгать белән бер савыттан эчәргә туры килә, анда ишраклар да була шулай бит инде. Шуңа күрә бу суга зыян килми. Синнән соң инде теге суны җирәнмиләр эчәргә. Һәм бергә эчкән вакытта син эчсәң, уң якка җибәрергә кирәк. Башта уң якка җибәрәсең, шулай уң яктан бара, аннан соң инде суны эчәләр. Ризыкны биргәндә дә уң яктан шулай бирәләр. Инде ризыкны салган вакытта яки суны салган, чәйне салганда, мәсәлән, сыңны салучы кеше үзенә сыңны булып салырга тиеш. Беренче булып түгел, үзенә сыңны булып салырга. Башта бөтен кешегә салып чыга, аннан соң үзенә сыңны. Менә шундый сөннәт кагыйдәләр, тәртипләре бар. Аны гадәттә бала чакта өйрәтергә тиешләр. Әтиләр, әниләр, әбиләр. Үзегез беләсез инде шулай безгә андай нәрсә эләкмәде. Шуңа күрә хәзер без балаларыбызга өйрәтеп куйсак, алар инде аны тәртип кебек белеп торачаклар, инде азапланмыйлар, аннан соң зурайгач өйрәнеп. Менә шундыйрак әдәп кагыйдәләре, мөхтәрәм кардәшләр. Инде русчада иншаллах сөйләп алырбыз. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир-рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о культуре еды, то есть как принимать пищу. Потому что всегда, во все времена пищу принимали, исходя из какой-то определенной культуры. Это у всех народов было. Сесть так, это так. Иногда, конечно, эта культура принимает причудливые формы. Да? Когда ты садишься, например, там где-то в очень таких благородных домах, смотришь там 50 здесь вилок, 50 ножей, ложек с этой стороны. Так как Гагарин же растерялся в свое время, когда королева Англии принимала его в гостях. Ну, советский человек, там что, алюминиевая ложка, да, алюминиевая кружка, там же ничего не знали тогда. Он пришел, сел, тут столько вилок, тут столько ножей. Королева поняла, что человек из Советского Союза, необразованный, она, чтобы, ну, как бы не смущать его, сказала: вы, говорит, понимаете, что я сама, говорит, не всегда разбираюсь, говорит, в этом. Начните, говорит, с того прибора, который ближе к вам. Да, ну, так она дала совет. Почему? Ну, а там же по порядку выходят сначала это, потом то, и, видимо, приборы тоже идут по порядку. Сначала этим прибором, потом тем прибором и так далее. Пользуешься. То есть иногда вот такие причудливые формы принимают. А у нас в исламе есть только один прибор по сунне. Это что? 5 пальцев. 5 пальцев у нас, вот один прибор. Он, пожалуйста, тебе и это кушает, и то кушает, и все кушает. Еще в конце облизать надо пальцы. Вот тебе культура, так скажем, да? Это культура исламская. А сейчас, когда ты придешь в благородный дом, будешь облизывать пальцы, да, сидеть, конечно, тебя сочтут невоспитанным. Но у нас это воспитание. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: оближите пальцы, вы не знаете, в каком кусочке баракат. Возможно, как раз там где-то баракат и скрывается. Ты раз облизал, и все, наелся. Поэтому это у нас своя культура. И, соответственно, сунна у нас есть по приниманию пищи, так скажем. Какие сунны? Ну, по-татарски мы здесь уже кое-что рассказали, и на русский тоже осталось. Вы думаете, этим все закончилось? Да? Нет. На русский язык тоже осталось определенный адаб, этикет. Первое. Не следует начинать первым, если есть старшие за столом. То есть, когда садишься за стол, надо всегда посмотреть. Если есть старшие, сначала они должны начинать. Если, например, в общей тарелке что-то, сначала они должны протянуть руку. И детей тоже надо к этому приучать.
Потому что это неуважение, когда ты садишься и первым начинаешь, а старшие там сидят еще, да? Но старшим не стоит тянуть время, чтобы другие начинали. Иногда, например, приходит хазрят, из маджлиса уже пришел. Он сытый. Он же, да? И он сидит, там уже суп вынесли, там это, то он вагас рассказывает, там сидит. К супу не притрагивается. Он уже сытый же, да? А что ему притрагивается? Он думает, эти люди сидят там и жаждут его вагаза. Да, глупый хазрят. Да, и жаждут его вагаза. А люди жаждут его анекдотов и побыстрее покушать. Вагаз никому не нужен. И, соответственно, люди с открытыми глазами сидят, с уважением смотрят на него. Суп остывает, потом хазрат пару ложек поест там и все. Поэтому не надо, чтобы старшие или уважаемые люди тянули время. Если вот еда стоит, все, вынесли, быстрее ты начал, чтобы другие тоже начали. Не надо, то есть, заставлять ждать людей в этом плане. Тоже это свой этикет есть. Во время еды надо разговаривать. Когда я ем, я глухой нем, это не наша пословица. Не надо этим и детей учить. Пускай сидят, разговаривают тоже. Ты с ними тоже разговаривай. Ну, конечно же, на хорошие темы. То есть не греховные, не грешные какие-то темы. Надо разговаривать. Это разрешается. Даже поощряется. Потому что ученые тоже сказали. На чувство сытости приходит позже. Когда ты уже доел, через какое-то время приходит. А когда ты разговариваешь, ты тянешь время. И чувство сытости ты можешь уже получить во время еды, чтобы остановиться и не переесть. Это помогает, понимаете? Поэтому надо сидеть, разговаривать. А пословица «когда я ем, я глухонем» у него совсем другой смысл. Знаете, наверное, да? Это не к процессу еды относится. Это относится к тому, когда, например, тебя кормят, тебе дают еду, то есть когда я ем, я глухой нем, значит, я ничего не слышу и ничего никому не скажу. Пока ты меня кормишь, даешь мне еду здесь может быть и деньги, да, я тебя не сдам. И то, что я от тебя услышал, как будто не слышал. Вот когда ты прекратишь меня кормить, тогда я начну жаловаться на тебя. То есть вот это смысл пословицы заключается в этом. А нас в детстве, там в садике, да, когда я ем, я глухой нем, там это все там ерунду всякую нам несли, сами не знали даже смысл этой пословицы. Поэтому можно разговаривать. Это не проблема, так скажем, да. Когда ты кушаешь, третье, да, надо думать о товарищах. То есть, которые рядом сидят, надо о них думать, о товарищах. И что это значит? То есть, ешь так, чтобы им тоже осталось. Если они не могут дотянуться, предложи им, да, или там предложи, положи там и так далее. То есть думай о них. Иногда есть люди, которые стесняются. Предложи. Я вот тоже иногда стесняюсь брать какую-то еду. Тем более первым начинать брать. Там положат передо мной там какие-то там, да, там черное, красное, туда-сюда, там, да. И я сижу вот сейчас, если возьму, думаю, скажут, хазрат там, какой-то голодный, да. И вдруг какой-то человек, альхамдулилля, какой-то святой человек уж, да, он сам берет и ложит мне на тарелку там все, не один кусок, а 2 куска там, например, да. Я смотрю, то есть это то есть тоже надо думать, это тоже этикет, это тоже из сунны, когда ты не думаешь не только о себе. Поэтому, когда еды мало, надо стараться не есть много. То есть видишь, как люди редко ходят ложками своими или руками, да? Ты тоже редко ходи. Я же говорю, есть ребята, которые быстро ходят. Конечно, они побольше едят. Поэтому ты тоже рассчитывай свою скорость, исходя из скорости своих товарищей. Потому что иначе это будет некрасиво. Предпочитай других, когда кушаешь. Например, последний кусок остается. Пускай и получит кто-нибудь другой. Не забирай этот последний кусок. Иногда до смешного, конечно, доходят, все культурные, да, и этот один кусок никто не берет, никто не забирает. Но в этом случае уже, когда действительно никто не хочет, ты предложил, сказал, да, и можешь, конечно, взять. А так, там не хватайся. Может быть, кто-то хочет взять, например, пускай ты лучше уступи, и будет тебе больше саваба. Если кто-то стесняется кушать, надо ему предложить кушать, но не больше 3 раз. Не надо стоять над душой, да, кушай, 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 да, предложи ему кушай. Он стесняется, покраснел, еще раз скажи ему, да, еще раз скажи, все, да, достаточно. Если уж совсем стеснительный человек, то положи перед ним, как я уже говорил. Но не надо постоянно говорить кушай, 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 кушай.
Иногда я в маджлисах постоянно, один говорит, кушай, кушай, хазрят, кушай, кушай. Ну, я стараюсь много не кушать, но постоянно говорят, кушай. Я говорю, я, похоже, говорю, много кушаю, потому что вы слишком часто говорите «кушай». Обычно, когда слишком часто говорят, там, может быть, намекают, что я много кушаю. Я говорю, может быть, вы намекаете, наверное, говорю. Ну, так, нет, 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 и все сразу прекращают. Альхамдулилля, то есть, потому что иногда это, ну, чересчур уже бывает. Чересчур, кушай, кушай там и так далее, да. И человека можно заставить есть харам, потому что вдруг человек наелся и дальше не может. Клясться не надо. То есть, не надо говорить. Клянусь Аллахом, там, я заставлю тебя есть там. Клянусь Аллахом, ты съешь эту еду. Так не надо говорить. Хасан, рады Аллаху анху, говорил, Хасан ибн Гали, внук пророка, саллаллаху, еда не стоит того, чтобы поклясться, он сказал. Поэтому эти нельзя там слишком усердно там заставлять человека, да, с такими там клятвами и так далее. Просто предложи культурно и все. Также не надо заставлять человека говорить «ешь». То есть, например, ты сидишь, не кушаешь. Ну, понятно же, что тебя будут... А ты ждешь, чтобы тебе сказали. Так тоже делать не надо. Если хочешь кушать, ешь. Не заставляй тебя, чтобы за тобой там порхали и за тобой только ухаживали. Не забирай им внимание на себя. Тут много гостей. Поэтому хочешь кушать, сидишь и ешь. Все, нормально. Не заставляй там. Раз тебя пригласили, посадили за стол, значит, еда тоже для тебя. Не надо здесь уже дополнительное разрешение брать. Поэтому тоже, вот, кто ест, тоже не должен так делать. Не привлекать к себе чересчур внимание. Раньше люди руки мыли в тазу. Мы сказали, да, сунна – это мыть руки до еды и после еды. Раньше после еды тоже было актуально, потому что кушали руками. И вот сунна, чтобы хозяин сам поливал руки тем, кто моет руки. И сейчас это сохранилось в Узбекистане, может и в Таджикистане есть, когда приходят гости, у порога прям стоят ребята там, сыновья там, племянники, может, да, с тазиком стоят, у них здесь полотенце, сразу ты заходишь, поливают тебе руку, полотенце вытираешь и заходишь, сунна выполняется. Потому что раковина может быть одна, там очередь может скопиться, да, или раковина может быть в туалете. Поэтому можно вот так с отдельным тазиком поставить, все, полили руку, там помыли, все, сунна. Если есть раковина, тоже можно там помыть и так далее, тоже не проблема. То есть вот такой вот и бывает. И был такой случай, когда Абу Муавия, был такой ученый, пришел к халифу Харун ар-Рашид. Харун ар-Рашид сам поливал ему руку, а Абу Муавия был слепым. Он не видел, кто ему руку поливает, чтобы помыть. Потом он сказал, а знаешь ли ты, говорит, кто тебе руку поливал? Кто мыл? Сам халиф, говорит, правоверных. Он говорит, о, да благословит тебя Аллах, говорит, за то, что ты уважаешь ученых, говорит, пусть Аллах Тааля возвысит тебя. То есть это совершенно как бы нормально. То есть это наоборот тебе же хорошо, когда уважение выказываешь, говорит, ученым. Вот, то есть такой тоже этикет есть, такая сунна тоже есть. Также есть этикет, когда кушаешь, не смотреть на других. Не считай, кто сколько кушает. Да, вот так вот сидишь, смотришь, там, еще восхищаешься, да, там, о, там, молодец, там, туда. Нет, смотри перед собой и кушай. Разговаривай, кушай. И не надо пристально смотреть на людей. Может быть, кто-то стесняется, так скажем, да. Один раз я тоже пошутил. Ну, там у меня брат, передо мной стоит сахар. Он взял один ложку, положил, вторую положил, третью начал ложить. Я уже за его ложкой вот так сижу. Вот так вот. Потом он на меня посмотрел и остановился. Я говорю, ну ты это... Просто, ну, рад, ну, братишка уж пошутил просто. Вот так делать не надо, конечно же, там, да. Считать там, кто сколько там ест и так далее, это неприлично. Не заканчивать еду раньше всех тоже не надо. Не заканчивай. Вот, например, все едят, а ты уже закончил. Почему? Это может заставить других закончить трапезу. Они постесняются кушать, скажут, что-то он уже прекратил, он какой, да, воспитанный, а я что-то жру и жру. Поэтому они могут прекратить. Не прекращай, если люди там не прекращают, не прекращай. Что можно сделать? Бери понемногу. Бери понемногу, ну и жуй, потихоньку сиди, жуй. Потому что это иначе вот будет такая неловкость. У меня когда свадьба была, я тоже сейчас одному своему товарищу тоже предъявляю. Ну, свадьба же, она такая вещь. Сидишь уже там, час идет, 2 идет там, да?
Вот они встали, нам, говорят, в кино надо и пошли. Когда они встали, уж все остальные тоже начали уходить. Я говорю, ты зачем, говорю, так сделал? Из-за тебя, говорю, вот смотри, ты поднял всех остальных. Кто-то же только ждет вот этого момента, да? Так тоже не делай. То есть, когда ты сидишь там, я пошел там, встал и ушел. Нет, не уходи, потому что ты можешь поднять остальных, это неудобно и будет гостю и гостям, и хозяину. Поэтому такой этикет тоже есть. Если же не можешь есть уже, ну все уже, ты наелся, да? Извинись, ты скажи, извините, ребята, я больше не могу. То есть, вот так вот скажи, люди поймут, что ты остановился не по этикету, так скажем, да, потому что наелся. Они будут дальше есть, они скажут, а мы можем, поэтому и будут дальше есть. Вот так вот извинись. Поэтому это вот лучше всего будет. Также не надо делать то, что неприятно другим. То есть не надо, чтобы там, ну, если тявканье, например, неприятно, не чавкай. Пусть у тебя изо рта ничего не вываливается, там, да. Если хочешь что-то вынуть изо рта, отвернись или салфеткой прикрой. То есть не надо это все прилюдно делать, такие вещи. Обычно такие моменты бывают, когда сидишь со взрослыми людьми. Да, когда уже зубов нет там и так далее. Это им простительно, таким людям. У них вываливается то все. Или с детьми, например, да. Там у меня, когда дочка кушает, у нас на кухне катастрофа. То есть там невозможно. Потом и платье менять надо после еды, и штаны надо менять, и помыть пол там везде и так далее. Но вот взрослый человек так делать, конечно же, не должен. Он должен делать вот все культурно. Что-то застряло в зубах, прикрой немножко, да, то есть не сиди там со скалом, не чисти зубы. То есть вот такие вот вещи не надо делать. Что-то, например, тебе перед тобой кашляешь, например, там, или чихнул там и так далее. Все это тоже надо по этикету делать, закрывать рот, стараться, чтобы людям не было неприятно из-за этого. Вот это тоже надо соблюдать перед едой. Много таких адабов, дорогие друзья. Нам-то что говорили? Кушай правой рукой, бисмилля говори, давай. На самом деле адабы, вот все это сунна. Это все исходится от поведения пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Поэтому тут еще многое выписано, но не все, так скажем, да. Поэтому отдельно вот изучив, надо применять. И, конечно же, своим детям тоже это приучать надо с детства. Потому что это вообще детские правила, по идее. Уже с детства надо учить своих детей, чтобы они, когда станут взрослыми, просто автоматически это делали, никаких проблем. А нам придется учить, вспоминать. И когда вам делают замечание, пожалуйста, примите это замечание нормально, со спокойным сердцем. А то начинается «не учи меня», там туда-сюда. Иногда говоришь вот «не пей стоя». Сразу начинается там, да, «не учи там туда-сюда» или там «не ешь левой рукой». Ну, сказали, наоборот, поблагодари. Это хорошо. Это благотворно отразится на твоем здоровье, если тебе сделали такое замечание. Не будь высокомерным. Наоборот, альхамдулилля, то есть тебе желают блага и добра. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.